Hayırlı kişiler, dostlarım, matурlarım. Biz bugün Linogorskiy rayonunda Almakay atlar fermasında bir kızık video bulaşak. Әлеге менә шулай Татарстан буенча сәяхәт итү безне фермер хуҗалары белән күрешеп, аларның серләрен белеп, күрешүләрне дәвам итәчәкбез. Бик зур рәхмәт. Рәхәтләнеп карагыз. Татар тукымы атлары үрчетү үзәге. Набиуллин Фарид Масабихович. Центр восстановления старо-татарской породы лошадей. Almakay. Dostum. Енді ашыра отырған ем. Бұл иптәш келді. Брат, сақлап отырасың ма? Енді, пожалуйста, ұстап қал. Фәрит абай, сіздің бірін танышып кеттік әйме? Біздің жазушы район әлі, сіз таныш түгіл. Фәрит абай, Леногорский районында өзінің от фермасы бар. Қазіргі уақытта сіздің неше баш от? 500 шамасы. 500 шамасы. Сіз енді міне отлар білен неше ел шүғілленесіз? Не үшін отларны сайладыңыз? 2013 саммит 40 ел болды ма? Міне шул 13 елдан башлаған едік. Не үшін отларны сайладыңыз? От ол татардың бетінде міне ерагында отыра тұрған татар отсыз бетінде қанатсыз жоқ қайтмайлар бет. Элек бит от әрбір ауылда, әрбір ғаиләдә, әрбір нәселдә булганнар. Һәр авыл безнең отсыз қалды. Менә шул авылга, үзебезнең авылга кайтарга кирәк атны. Менә шуның белән шөгыльләнәбез без. Менә атларыбыз менә бит, карагыз әле. Менә яңгыр, син яхшы кеше. Ринат, син яхшы кеше. Яңгыр китерәсең безгә. Менә беренче яңгыр монда. Яңгыр да яумый. Җирләр, үләннәр кибеп кырып бетте. Рәхәт битне карап торага. Үз киенә. Sizin atlarınız bizning Tatar atayımı? Tatar atı. Ay, Tatar atı. Tatar atı bizning mana şu tavlı yaklarda, Ural iteklerindeki so'nggi atlarımız şuşunda bulup, mana biz ana tarihi urunlarına qaytarabız da taratabız. Jeyilsin, taralsın, bütün rayonlarda, Tatarstanda bulsun. Şunu jitkirese, şunu unutmaska, özümüzün kileşek bunlarga jitkirgeydi, oğnatırgaydı dep. Atsız anağına bulmayın. Atlarımız onda bitti, soğuşuna gitti de qaytmadılar ona. Xalq indi, kommunizm, sotsializm tüzüyüz degenlerden indi şanğan, bizim Tatar xalq şanışlı, şanırga da yarata, şanışlı da mine var, ekranına üstüne yürüyorlar, ötüp giderler. Mine şunun arkasında ulavşı bulmağandır. Saklıyı gali, qaytıyı gali, kaldırıyı gali deyip. Uylauşı bulmağandır indi. Bugungi kunga уже uylauvchilar bor. Bizning prezidentga da qiziq, olg'ani chiqarg'ach. Busa ana boshqurda ata. Qulini Tatar. Ne? Ikisi Tatar bosh, qulini Tatar ko'rdingmi? Ko'rdingmi? Men shulayda qulani, ona tam bir Tatarlar ona ketdi, ona oq yollarni ko'rasizmi? Ular Tatarlar biyalar уже. Selam. Selam. Nişi haller? Bırak rengine. Selam. Rinat bulam. Aha, Samat. Aradın mı? Bulayınlar ekmeği ezgine bulalım diye. Almakay. Нишләп Almakay? At ismi әле Almakay. Hayır, Almaşuar, Almakay var bitinde. Mine şunday ot bilen alma da indi. Yumuşaqraq, Yumuşaqraq da kaybetindeymi? Şunday deyip, mine şulay etip ayrıbıraq da tura. Mine şuna göre bizden indi var idi, Linogorskiyda var, onda kibitlerimiz olma degen. No meyten bir tema boğaş, olma kay bolsun. Tağın da mine oturraq da, tağın da bir jimiş deyip indi. Mine şulay көрсәтергә dedik biz ana. Bak şuna göre olma kay. Birinci Tatar tukumun urşitu үзәге bu bizning. Tatarstanda, bütün dünyada deyip yürüyüm yani, bütün dünyada.
Менә үзебезне күрсәтәбез, атларыбызны күрсәтәбез, эшебезне күрсәтәбез. Яшьләребез тартыла. Синең моторлык. Табигать үзеннән бер мотор. Мен әйтәм, Атлар үзеннән мотор. мен әйтәм, минем язучылар сезне беләләр дип өметләнеп калам. Белмәсәләр, менә белегез инде. Менә Фәрит абый Леногорский районнан татар атлар тукымын кайтаручы дип әйтим. Менә мең рәхмәт сезгә, бик зур рәхмәт. Үз табигатыбызга, үз халкыбызга, үз җирләребезгә шушында йөргән бит инде ул меңнәгән еллар. Тагын да йөрсен, меңнәгән еллар. Тагын да йөрсен, тагын да үрчесен, булсын, югалмасын. Юкка әйтелмәгән бит татар атсыз, канатсыз. Менә шул телибез икән үз халкыбызга канат, әйме? Ушарга телибез икән, атны аярга ярамый, атсыз калырга ярамый. Тарих тирәнрәк, аны менә киңрәк карасаң, тирәнрәк карасаң, бай тарихлы халык, шул тарихны үзебезгә, кочагыбызга алып, менә булай итеп, кочаклап үстергәле балаларыбызны шуны әкиятләрен сөйли, менә булганнан сөйли, рәхәт итеп, үзебезнең дәрәҗәне белеп, агнап үстерик балаларыбызны да. Алар теге французлар, ой, шундыйлар димәсеннәр. Французлар, о, татарлар бит булар дисеннәр. Менә шул кирәк безгә, шуны кайтарга кирәк безгә. Менә без шуны эшләп маташабыз да инде. Шатланып яшибез, в общем, менә шул. Крузакта от куган юк әле. Менә аннан соң сезнең гостевой домик бит улаймы тегендә? Әйе. Анда ниләр сатасыз сез? Менә шуны сөйләп китегез әле. Ниләр килеп монда алып була? Теге ял итеп буламы монда ничек тә экскурсиялар бар? Менә шундый нәрсә турында сөйләгез әле. Экскурсиялар ясыйбыз. Мәктәпләр, класс киләләр. Бүгелмәдән дә, Әлмәттән дә, Леногорскидан да, Карабаштан да киләләр. Бу яклар инде. Класс, ата-аналар белән балалар киләләр. Уйныйлар, атта йөриләр, ук җибәрәләр, төрле уеннар уйныйлар. Аннан соң монда ашап алалар, экскурсия оештырабыз аларга, аны эшлибез. Һәм инде менә предприятиелар киләләр. Бу туризм, внутренний туризм дибез бит. Менә шушы внутренний туризм именно шушында булырга тиештә. Табигать учагында, монда таулар, монда матур елгалар да бар. Килеп конып китеп була монда? Әле китергә, анда бер 3-4 кешегә әле бар урын. Киләчәктә берәр шундый зуррак, теге әйтәләр, глэмпинг диләрме, я глэмпинг, я бер отельме, я кемпинг, кемпинг, глэмпинг булыр дип ышанам инде. Барып шуңра барабыз бит. Менә күтәрәбез, кайтарабыз. Монда бәләкәй генә күл иде, без аны әзенә зурайттык та. Анда балык җибәреп, шунда кемдер балык тотарга казы ясыйбыз. Моннан килеп алып буламы аны? Монда килеп алалар, безгә килеп алалар. Телефонны беләләр, шалтыраталар, шулай итеп килеп алалар. Сораулар булса, мен монда калдырачакмын сезнең аккаунтыгызны. Ярар. Instagram аша алып буладыр бит? Була, алай. Алар теге заявка бирепме? Әйе. Ал. Аннары ВКонтакте конный дворик Алмакай безнең яшьләр алып бара. Алар монда киләләр, алар шушында шөгыльләнәләр дә инде. Кайткач үзләренең теге эмоцияларын, впечатление, үзләренең теге күргәннәрен шунда язып, безгә кунакка килүчеләр дә язып калдыралар. Менә шундый эш бара инде ансай. Молодцы. Внутренний туризм булырга тиеш. Ул була да инде. Ул бар. Алла бирсә. Әйе, матур. Тянет улаймы ул? Беренче булачак бу да. Вот та. Акбурда түгел штеле. Если вы чем просим? Нигә? Шулай решили. Да? Зәрк йөртәсең әйме, теге чапканнан соң әйме? Обязательно. Әйе. Йөргән кеше, Чингисхан белән йөргән кеше. Менә бу Томга турында да әйтеп китегез әле. Элек һәрбер татар кешесендә үзенең тамгасы булган. Менә безнең тамга, менә бездә сакланган әни ягыннан да, әти ягыннан да
әти ягынан даже әтинең әбисендә әбисенең тамгасы һәм ну инде әтинең бабасы анда атасы шул тамга бар инде. Берсе безнең камчы дип атала, икенчесе сәнәк дип атала. Әнинең ягыннан, әни ягыннан инде безнең тамга ансы чалгы дип атала. Бездә 3 нәселдә 3 тамга бар. Менә шундый. Дастан белән танышабыз. Привет, Дастан. Кел менә, кел. Селфи чын Дастан белән. Моның исеме ничек? Абу-Даби. Моның исеме дә Бай. Абу-Даби. Шундый матурлык, ләкин бу матурлыкны телефон аша җиткереп булмас дип уйлыйм инде, менә карагыз. Просто красота. Мин инде әкрен генә кузгалам, киләсе сәяхәтемә нәрсә дип әйтәсе килә. Фәрит абый кебек кешеләр бу дөньяда күбрәк булсын иде. Милләте өчен кайгыра торган, жаны белән сөеп, эшен ярата торган кешеләр булса, безнең милләтебез үлмәячәк. Бик зур рәхмәт, Фәрит абый. Видеоны карап биргән өчен бик зур рәхмәт. Лайклар куярга онытмагыз. Моның тулы видеосы YouTube'та булачак, сылтамасын калдырам. Бик зур рәхмәт, дусларым, матурларым. Сау булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр.